Мәскәүчә. Исәннәр мисез, саулар мисез? Әйтче проекты тәкъдим итә өр-яңа тапшыру, ул Мәскәүчә дип атала. Бу студияда без сөйләшәбез Мәскәүчә һәм татарча. Беренче чыгарылышның кунагы минем иң яраткан җырчыларымның берсе. Менә ничек дөресрәк әйтим, минем иҗади башлангычларымның инде шундый рәкыйбәре бар. Крестная матька әйләнгән җырчы Әлфинә апа Әсхәмова. Әлфинә Әсхәмова Һинд образы белән тамашачы күңелен яулаган татар җырчысы. Легендар төнге урам җыры аны гап-гади КамАЗ эшчесеннән йолдыз итте дә куйды. Насыйп ризык тешне сындырып булса да керә диюләре шушы була торгандыр. Репертуарында 100дән артык җыр исәпләнә. Әлфинә Әсхәмова җырларны хитка әйләндерү сәләтенә ия. Онытмаган, каршыма килгән идең, умырзая, сагынам, мин синең йолдызың, миңа кирәк җылы сүзең, һәм башкалар. Күп санлы алтын барслар иясе. Әлфинә апа, хәерле көн. Хәерле көн. Ни өчен менә крестная мать дидем, чөнки Кәеф газетасына редактор булып килгәч, беренче саны һәм нәкъ менә сезнең белән интервью белән чыкты. Без ул вакытта Омега Сәүдә үзәгендә күрешкән идек. Һәм шушы минем өчен бик җаваплы булган проектка нәкъ менә сезнең белән башлавым шулай минем өчен бәхет дип уйлыйм. Мин дә бик шат, беренче тапкыр Мәскәүдә синең белән очрашуыма инде күп еллар вакыт үткән инде. Бүген мин тагын Мәскәүгә килдем. Шушындый көзге матур көндә очрашуыбызга әлбәттә бик сөенеп утырам. Менә 12 ел шул кадәр тиз үтеп китте. Менә улыгайган саен нишләптер вакыт тизрәк үтә. Сез дә шуны сизәсезме? Ну, ул вакытта минем алда, сезнең алда минем бер гаибем бар. Мин шул кадәр бер тупас баш исем белән чыгардым ул гәҗитне. Әлфинә Әсхәмова наркотик куллана. Менә ул вакытта сез чагыштырган идегез ниндидер бер әйберне, нәрсәдер шөгыльле, кайсыдыр шөгыльле наркотик шикелле дип инде. Янә ул сезгә ошый дип. Менә тоттым да шулай дидем. Шуның өчен гафу итә күрегез. Ул теге андый сүз язгач бит инде кеше күбрәк укый бит инде. Шуның өчен язылгандыр инде ул. Шуннан да әллә наркотик кулланам икән дип инде. На самом деле бит инде мин нәрсәдер ниндидер ашамлыкмы, ишемлекме? Нәрсәдер булган. Менә кызган шул текстым инде сакланмаган, ләкин баш исем. Мин дә онытканмын. Шул наркотик белән чагыштырганбыз инде. Алла сакласын инде ул әйбер белән бәйләнергә. Мәскәүчә дип аталгач, Әлфинә апа, башлык Мәскәү турындагы хатирәләр белән бүлешүдән. Яратасызмы Мәскәүне? Яратмыйсызмы? Ничек яратмыйсың инде? Атна саен мине чакыралар. Яратмаган кешене Мәскәүгә чакырып китерәләр дип уйламыймын мин. Шуңа күрә алар да мине ярата, мин дә Мәскәүне яратам. Шушы шәһәргә беренче тапкыр кайчан килүегезне хәтерлисезме икән? 15 ел үткәндер инде. Инде 15 еллап йөрим мин монда бу шәһәргә инде. Менә соңгы елларда күбрәк йөри башладым. Башта сирәгрәк иде. Ни дисәң, сольный концертлар күп иде бит инде башта. Менә пандемиядан соң сольный концертлар куелмый башлады. Аннары инде минем тагы да күбәйде менә бу чакырулар инде. Хәзер или 2 атнага бер киләм, или атна саен мин Мәскәүдә. Мин бик шат. Тагын әйтергә кирәк, Әлфинә апа бүген Мәскәүгә әле поезддан гына килеп төште һәм туры шушы студияга, шушы студиядан соң әле аны концерт көтә, әле концерттан соң әле тагын яңадан поездга утырасы. Әлфинә апа, шушындый нагрузканы үз өстеңдә менә ярып чыгар өчен сәламәтлек кирәк бит. Каян көч аласыз? Каян көч табасыз? Сәламәтлек кирәк, менә үз эшеңне ярату кирәк. Үз эшеңне яратасың икән, инде ул теге арайсың, ничек дип әйтик, русча әйтсәк, приятная усталость. Мәскәү булгач, кадерле тамашачылар, безнең Time дигән бер рубрика булачак. Әлфинә апа белән башлап җибәрәбез. Бу рубрикада без Мәскәүдә пешерелгән татар ризыкларыннан яки атаклы Москва тортыннан авыз итәбез. Менә Әлфинә апага эләкте Москва торты. Хәзер тамашачыларга күрсәтик. Мин күрсәткән арада Әлфинә апа сөйләгез аш-суга осталык турында. Менә ашарга пешерергә яратасызмы, юкмы, һәм нәрсәләр пешерәсез? Ну, ашарга пешергә ул хәтле мин үземне оста кеше дип әйтә алмыйм. Но барыбер пешерәм. Шул ук татар ашамлыкларын, шул ук бәлеш, эчпишмак, мантыларны әлбәттә инде бәйрәмнәрдә
пешереп торам инде. Менә шул вакыт булганда өйгә кайтканда инде. Но мин ул хәтле үземне ашарга пешерү оста бикәсе дип әйтә алмыйм. Кичкенә чакта кайсы ризыкны аеруча ярата идегез? Менә әни пешергән кайсы ризык? Менә шул миш кыймаклары пешерәдер инде. Кыймаклар яратадыр инде бәлки чакта. Менә хәзер Әлфин апа бик җаваплы процесс. Мин монда сезгә зурак кисәкме, әллә кичкенәрәк булсын? Юк, бәләкәй генә булсын миңа. Бик бәләкәй генә вообще. Менә Мәскәү дигәннән, Мәскәүнең кайсы урыннарын яратасыз аеруча? Төнлеге вакыт юкмы? Мәскәүгә йөрергә вакыт юк, потому что киләбез дә, аннары тагы кичкә утырып кайтып китәргә кирәк. Ну минем әле бер тапкырда булганым юк мавзолейда, мавзолейга барасым килә. Ленинны күрәсе килә инде. Менә килдек Ленинның мавзолеена. Менә шушында чират тора. Бу чират тиз узарга тиеш дип уйлыйм инде. Менә тагын бер тапкыр күрсәтәм. Менә сәгать хәзер ничә? Сәгать 1 сәгать 46 минут. Һәм карарбыз ничә минутта барып җитәрбез микән. Вакыт хәзер 11 сәгать 59 минут. Теге вакытта чиратта торганда 11 сәгать 46 минут иде бит. Димәк, чират тору 13 минутка нибары сузылды. Менә ишетәсезме, куранталар яңгырый. Яңа елда без ишетә торган һәм тыңлый торган. Менә монда шундыйрак бөтен җирдә агачлар. Һәм менә шушында Кремль дивары. Барабыз Ленин баба янына кергән, аның эчендә төшерергә ярамый. Кергәндә һәм чыкканда сезгә сәлам юллармын. Әлфин апа сезгә дә. Менә Әлфин апа Ленинның мавзолее. Күрсәтәм. Ленин. Билгеле булганча, Ленин 1924 елда вафат була һәм нәкъ менә шул елны, нәкъ менә шушы урында барлыкка килә агачтан ясалган саркофаг, ягъни шундый каплаулы бер урын. Менә без белгән һәм гранит белән тышланган менә шушы мавзолей барлыкка килә бары тик 6 елдан соң 1930 елда. 1970 елда Ленинның кабере капланыла пуленепробиваемый пыяла белән. Чөнки инде үлгәннән соң да хәтта Ленинга һөҗүм итүчеләр, аның күрәсен җәзасын тармар итәргә теләүчеләр шактый табыла. Шуңа күрә аны бик яхшы саклыйлар. 1941 елда сугыш башлангач, аның җәсәден алып китәләр Тюмень шәһәренә. Һәм ул анда сельхоз академия территориясында сакланыла. Күрәсен ул вакытта да бик кадерле ядкар булган аның җәсәде. Шуңа күрә аны алып киткәннәр һәм кайтарганнар кире монда Мәскәүгә бары тик 1945 елда. Бүгенге көндә менә без кергәндә аны һеч кенә дә төшерергә ярамый, видеога да, фотога да һәм туктап та калырга ярамый. Аның менә Ленинның җәсәден гел карап торалар атнага 2 тапкыр. Һәм хәтта киемендә алыштыралар икән, елына 3 елга бер тапкыр һәм кайвакыт сирәгрәк очракта да. Менә шулай үзегез күрәсез, халык килеп тора. Инде 100 ел булды бүген дип инде быел Ленинның үлгәненә, ләкин халык өчен чыннан да ул кадерле бер кеше дип әйтәм, кемдер өчен чыннан да әле һаманда коммунизм идеаллары буенча яшиләр, кемдер инде булай теге поглазеть урысча әйтмешли килә. Шуңа күрә менә бу урын бәлки Әлфин апа бу тине махсус сезнең өчен язылган видео иде. Шуңа күрә килегез, күрегез, карагыз. Лениннан соң әле безнең теге якта гум урнашкан. Гумда да сезне бер сюрприз көтә. Мин хәзер гумда Ленинның мавзолее каршында урнашкан гум һәм анда саталар туңдырма. Бу гумның атаклы туңдырмасы, менә аны ашамыйча китәргә ярамый, чөнки бүтән кеше монда шуны ашый. Һәм илнең кайсы гына почмакларыннан килмәсен, алар нәкъ менә шушы туңдырманы ашарга дип килә. Шуңа күрә Әлфин апа, сезнең сәламәтлек хакына за ваше здоровье көмәклешли. Мәскәүгә килсәгез, монда кирмичә калмагыз, яме? Мәскәүчә. Аның бит төрле сүзләр йөри, мавзолейны ябарга, Ленинны җирләргә кирәк дип, шуңа күрә өлгереп калырга кирәк сезгә. Җирләргә кирәк дип уйлыйм инде, әйе. Безнең технический процесс булачак, аны без итәбез. Мин кулларымны юдым, яме? Шамабыз. Аны ашап карагышты. Әйе, ашап карыйк. Шулаймы? Әйе. Бу безнең дегустация булачак. Тәмле. Шәйбән. Шундый тәмле. Тарихын кыскача гына сөйләп китәм, Әлфин апа. 2015 елда барлыкка килгән торт бу. Әйе. Янәсе башка шәһәрләрнең үзләренең торты бар, Нью-Йоркның үз ниндәй чизкейкы бар, нишләп Мәскәүнең үз исеме белән аталган торты юк. Шуннан соң кондитерлар арасында оештырылган конкурс. Һәм менә шушы конкурстан җиңүчене, дип тапканнар җиңүче дип шушы тортны
Монда фундук бар, монда бизе бар. Нык тәмле. Нык тәмле. Мин шуңа күрә сезгә ошар дип уйладым. Шуңа күрә сез оялмыйча ашагыз. Юк, менә миңа ошый торган тәм бу. Вообще, нык ошады. Аллага шөкер. Әле әзгенә каптым, ите ошады. Сез оялмагыз ашагыз, яме? Мәскәүгә яңадан әйләнеп кайтабыз, Әлфин апа. Кемдер әйтә, менә Мәскәү татарлары һәм Татарстанда яшәүче татарлар аерыла дип. Ягъни менә Казан татарлары сез менә ул аерманы сизәсезме? Чөнки белүемчә сезне бит монда нык ир чакыралар. Мин үзем Башкортстаннан. Мәскәү татарлары гына түгел, Башкортстан татарлары белән Татарстан татарлары да аерылалар. Нинди аерма мәсәлән сизәсез? Сөйләшүләре белән аерылалар. Безнең якта барыбер теге башкортчарак шундый диалектме дим, бәйтим инде шулай сөйләшәләр инде. Аннары Татарстанда халык динирәк. Ә менә Мәскәү татарлары вообще дини халыклар. Менә шул дини яклары белән аерылып торалар инде. И Мәскәү татарлары әйтәсем килә инде менә Нижгар татарлары бит инде мондаймы. Шул хәтле кунакчыл халык. Искитмәле. Нәрсәдә чагыла кунакчылыгы? Менә алар килү белән өстәлгә утырталар, әйме. И башта син ашыйсың, аннары гына җырлыйсың малны, әйтәсеңме инде иң беренче сине килү белән алар әйме ашаталар. Менә син аш түгелсеңме? Менә шул турыда кайгыр. Шуңа күрә кунакчыл дип уйлыйм инде мин. Татарстанда килеп керүгә башта җырлаталар, аннан соң моны ашаталар. Анда төрлечә була тур. Но монда барсы да шулай. Менә нык кунакчыл менә. Мәскәү, Нижгар татарлары, Мәскәү татарлары нык кунакчылар. Искитмәле инде, искитмәле. Юл газабы, гүр газабы диләр бит инде. Шуңа күрә сез менә йөреп торасыз. Самолетта йөргәнегез бармы Мәскәүгә? Әлеге поездда гына. Самолетта йөргәнебез бар. Самолет белән соңгы вакытта задержкалар хәзер башланды бит инде. Шуңа күрә мин мероприятияларга соңга калмас өчен куркып, поезд ул түгел килә. Шуңа күрә без поезд белән йөрибез менә. Поезд белән бәйле менә поездда булган кайсы вакыйгалар аеруча истә калган. Бәлки кешеләр белән бәйле, бәлки ниндидер вакыйгалар булганы бардыр. Менә гомерлеккә истә калган. Алай гомерлеккә истә калган булмады, но теге проводницалар таныган булды инде. Җырлатып алдылар бер җырны. Кайсы җырны ярата проводницалар? Төнге урамны үзенең бүлмәсенә алып кертеп, Шенар Финанс һәм мин юкмы ышандыр өчен миңа җырларга туры килде аның бүлмәсенә кереп. Таныйлар, бөтен җирдә таныйлар. Менә купега кергәндә кешеләр танып алса, соратып аптыраталармы сезне? Сорыйлар, сораулар бирәләр, и әгәр минем белән эләгәләр икән бик сөенәләр, үзләре сөенәләр, таныйлар. Ну сезгә бит менә концертка бирәсе бүтән энергияне шушы купеда барасы кешеләргә бирәсе булып чыга бит инде. Менә ул кешеләр аптыратканда бер кая чыгып булмый купедан. Менә Мәскәүгә кадәр барасың да барасың. Менә ул кешеләрдән ничегрәк әйтәсезме сез мине бүтән интектирмәгез дип яисә ничегрәк сез ситуациянан чыгасыз? Әйтмим инде, теге бик сөйләшәсе килмәгән вакытларда була инде. Но түзергә кирәк инде. Бер сүз дә әйтмим, сорауларына җавап бирергә тырышам инде. Алар бит яратып сорау бирәләр. Яратмаган кешегә алар бит килеп эндәшмиләр. Шулай дип уйлыйм мин үземчә инде. Яратмасалар вообще эндәшмәгән булырлар ялар. Шуңа күрә сорауларына төгәл җавап бирәм инде. Алар булай как-то довольничек битәләр инде, саубуллашып, нитеп инде, рәхмәт дип инде, автографлар алып шулай иттереп. Мәскәүчә. Әлфин апа, безнең әле шушы Мәскәүчә тапшыру кысаларында татарча распаковкада булачак. Ягъни маркетплейста алынган товарларны кешеләр ачып күрсәтәләр, камерага һәм комментарий бирәләр. Бу гадәттә урысларда бик еш кулланылган әйбер, ләкин татарча распаковканың эшләнгәне юк. Мин аны беренче тапкыр эшләгән идем Чаллыда, безнең туган якта. Әйтергә кирәк, без Әлфин апа белән икебез дә чаллылар. Менә мин сезгә бирәм 2 товар, сез шуның берсен сайларга тиеш буласыз. Һәм без хәзер ачып күрсәтәчәкбез тамашачыларга. Һәм сезнең комментарий. Ошыймы бу сезгә ошамыймы? Менә кайсысын сайлыйбыз? Бәләкәйме? Һәм Әлфин апа, әгәр дә шушы распаковкадан берәр нәрсә сезгә ошаса, сез аны үзегезгә алып кала аласыз. Һәм шулай ук кайбер товарларны без тамашачылар арасында да уйнатачакбыз. Нәрсә чыкканда? Календар. Камерага күрсәтегез менә сезнең Әлфин апа. Календар. Әйе. Менә аны ачып карасак, ичендә ничегрәк. Менә мондый календарьларны хәтерлисезме сез? Хәтерлибез. Минем әби аны численник дип атый иде. Хәтерлибез. Бүтән кешеләрдә бар иде ул. Әйе. Хәзер бар микән белмим. Белмим шул. Ну менә шушы календарьны әйтәм бит, әгәр дә үзегезгә алып калам дисәгез, алып кала аласыз, яки уйната алабыз тамашачылар арасында. Әйдәгез уйнатабыз. Әйдәгез. Мәскәүчә. Әлфин апа, сез соңгы арада бик активлашып киттегез социаль челтәрдә.
теге тыелган челтәрдә, аның исемен кызганыч әйтергә ярамый безгә. Мин аны Әстәгърәм дип атыйм инде үземчә кеше аңласын өчен, ләкин рәсми рәвештә исеме яңгырамасын өчен. Менә анда мин тап булдым сезнең 98нче елгы 14 февральдә төшерелгән бер видеога. Сез анда шулкадәр рәхәтләнеп җырлыйсыз, анда сезгә тамашачылар кул чаба. Буны шулай ук тамашачыларга күрсәтәбез бу видеоны. İptaşımның иптәше килде инде, якын досты килде дә, ул видеокамералар ремонтлыйдыр инде. Үзе белән видеокамера алып килгән. Инде ул вакытта 98нче елда видеокамерасы бик сирәк күренеш бит инде әле ул вакытта. Менә ди мин ремонтладым бу видеокамераны, шуты хуҗасы һаман килеп алмый әле диде инде. Мин әйтәм, алайса мин әйтәм, мине төшерә әле дидем инде. Только нәрсә эшләргә сыңалы мин әйтәм, төшер дип әйттем дә, иптәшем әйтә. Ну, Филасип җырлыйсың, җырла бер җырыңны шунда ди инде. Мин тоттым да җырладым инде. Случайно килеп кергән видеокамера, случайно җырланган җыр ул, көтелмәгәндә менә эшләнгән. И беренче видео бу минем үз гомеремдә беренче видео. Менә шушы инде истәлеккә калды. Анда минем иптәшем, ике улым, и анда утырган әби инде минем әткәйнең әнисе инде ул. Хәзер инде ул әби дә юк, әткәй дә юк инде менә шу. Ул видео хәзер генә килеп чыктымы? Ни өчен менә бу арада сез аны куярга уйладыгыз? Ул еллар буе сакланды безнең архивта. Минем улым аранжировщик бит инде Илмир Азгамов әйтте дә, әни әйдә йөрегенә куябыз моны нигә Instagramга диде инде. Мин әйтәм куйма, нәрсә кирәк соң, кызык түгел инде, мин әйтәм аны карамыйларда дигәнем. Иң күп караучы шушы видео булды. Яшыл, миңа бик ошады ул видео. Финал 90нчы еллар турында сүз киткән икән. Менә сез ул хәзер бик популяр 90нчы еллар турында сериаллар төшерергә, фильмнар төрлечә күрсәтәләр. Менә Слово пацана дигән сериал турында ишеткәнегез бар идеме? Ишеткән генә бар. Менә аны шул кадәр күп сөйләделәр. Һәм 90нчы елларны кемдер күрсәткән сериалларны кемдер менә начар төшердегез ди. Кемдер әйтә бик әйбәт төшердегез ди. То есть бер яклыгына бәя биреп булмый аларга. Менә сез 90нчы елларны ничегрәк истә калдырдыгыз? Ниндирәк вакыйгалар, ниндирәк хис кичерешләр аша? 90нчы елларда мин шул бары тик эштә генә булганмындыр. Кинолар да карамадым мин ул вакытта. Менә шушы заводта идем бит инде мин. Шушы эш белән генә вакыт үтеп киткән, и хәтердә бер нәрсә дә калмаган. Менә шуны гына әйтәләр мин. Бары тик эштә генә. Ярый, алайса шундый бераз моңсурак темадан күңеллерәк темага күчик. Киленнәр темасына. Белүемчә, сез киленнәрегез белән йөрисез икән чит илләргә, ял итәргә. Менә килен белән кайнана дус була алсын өчен һәм сезнең кебек хәтта чит илләргә сәяхәтләргә йөри алсын өчен ниндирәк лайфхак бирә аласыз, киңәш? Балалар өйләнешү белән аларның арасына керергә ярамый. Аларны үстергәнсең, малайларыңны үстергәнсең инде, аларны все очыртып җибәрергә кирәк, аларны инде отдельно һәрберсе аерым семья. Шуңа күрә мин уйлыйм, аларга катнашмаска кирәк һәм малайыңны киленнәрдән көнләшмәскә кирәк. Шулай дип уйлыйм. Киленнәр белән ни өчен чит илгә йөрисез? Чөнки алар алар үзләре белән алырга яраталар. Ни өчен яратканнарын мин белмим. Мин алар белән йөрергә яратам. Ни өчен киленнәр әзрәк инглиз телен беләләр. Чит илгә баргачта бит инде нәрсә кирәк? Иң беренче тел белү кирәк, инглиз теле кирәк инде, әйме. Алар теге күп белмәсәләр дә, әзрәк беләләр. Шуңа күрә без теге дополняем друг друга дием инде. Алар минсез бармыйлар, мин аларсыз бармыйм. Менә шул. Соңгы тапкыр кая бардыгыз? Соңгы тапкыр Турцияга бардым. Мәскәүчә. Сезнең бит заманда бик аптыраталар, индийский образ тудырасыз дип. Финал сез чыннан да шундый индийский образны ошатасызмы? Һәм сез Индияның фанатымы дип, әйме? Һәм берсендә әйткән идегез, менә насыйп булса Индияга барып чыгармын дип. Барып чыга насыйп булдымы? Әле һаман да тормышка ашмадымы ул ният? Тормышка ашмады әле барырга уйлыйм әле. Әле анда тикле барып җитәлмәдем. Ул Индиядан килгән диделәр, аннары кияүгә чыккан икән, анда ире бар икән диделәр. Моны бөтенсен бу байканы халык үзе уйлап тапты. Ну, белмим нишләп Hind җырчысына ошатканнардыр. Бу минем бары тик
табигатьтән бирелгән тавыш, халык нишләптер менә шулай иттереп үзе шатты. Мин теге махсус аларга охшатып, теге җырларга тырышмадым. Кайсы җырны җырласам да менә тавыш менә шулай чыга. Шулай бирелгән табигатьтән мин бүтәнчә җырлый да белмим, шулай гына җырлыйм. Менә тормыш иптәшегез менә мондай байкалар килеп чыкканда, Индиядә ире бар икән, барбер җырчылар турында имеш-мимешләр күп була бит, әйме? Шул вакытта гаилә тормышына кагылышлы ирегезнең сезне күнләгәне булдымы кайчан да булса? Менә шундый сүз барып җитте әле синең турында дип, менә шулай дип сөйлиләр синең турында дип. Юк, андый сүзләр бер сүз дә әйтмәде. Ул вообще кысылмады андый ниләргә. Мин аңарга укытадыр, көләдер иде, куядыр инде, все. Тагын нәрсәләр уйлап чыгарлар микән инде булар дидер. Менә Индия турында сүз киткәч, моннан берничә ел, моннан берничә генә түгел, бер 10 ел элек килеп керде бит Индива эстрадага. Индива чын исеме Регина Вәлиева 1992 елда Казанда туа. Мәктәпне тәмамлагач, Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятенә, соңыннан Казан мәдәният һәм сәнгать университетына укырга керә. Музыка факультетында профессор Венера Ганиева кул астында белем ала. Әлфинә Әсхәмованың улы аранжировка остасы Илмир Әсхәмов белән таныша һәм шул чакта үз репертуарын барлау эшенә ныклап керешә. 2012 елда Мизгелләр җыры белән татар эстрадасына ташкын булып килеп керә. Аның һәр клибы югары сәнгати осталыгы, зәвыгы белән аерылып тора. Бүгенге көндә Мәскәүдә яши. Бу сезнең кичкенә генә бер копиягыз шикелле. Шулай индийский киемнән киенеп, әле бит сезнең уртак бер клип та чыккан, сез аның әнисе булып уйнадыгыз, ул кызы булып. Менә кая юкка чыкты Индива. Һәм сез аның белән нидәк мөнәсәбәтләрдә хәзер? Мин сольный концертлар куйганда безгә җырчы биюче кирәк иде. Минем улым инде институт культурадан шушы кызны тапты, сольный концертларда катнашыр өчен инде. Ана ул биидер иде, җырлыйдыр иде инде. Тагын шушы халык уйлап чыгарды. Бер як уйлап чыгарды, бер як халык кызы дип индеме, тавышыгызы шашкан дип. Bir yak indi kilini deyip uylap çıkardılar indi. Kilini de түгел, kızı da түгел indi. Ol bizden gruppada mine katnaşışı, neşışı будущий актриса buldu indi. Ol bir көп yıllar bizden gruppada yürüdü. Sonni konsertlar koyganda anları okurga kirdi. Мәскәүгә gitişini tamamladı. Indi satlişi. Bugünkü günde ol Мәскәүдә яши, кияүгә чыкты. Улы бар аның. Панков театрында, Рус театрында актриса булып эшли. Үз эшен бик ярата. Нишләп татар эстрадасын сайламадым икән? Монда акча әз дипме, әллә күңеле тартмадым икән? Ана үсәсе килде, Мәскәүгә китәсе килде. Мәскәү. Хәзер Әлфин апа татарча распаковканың икенче адымына килеп җиттек. Әлфин апа, кабул алыгыз? Нык тәмле тор. Димәйтәм нык тәмле ди. Алып китәрмен менә. Әйдә сезгә биреп җибәрәм аны. Алып китәрмен, пожалуй, малай. Әлфин апа, менә шушы тагын ике товар сезгә. Кайсысын сайлыйсыз ашарга дип? Кичкенәсен сайлыйм. Әйдә, сезгә кичкенәсен сайлыйсыз, әйме? Нормально. Искә төште. Бу ни? Ничек үземдә Сумка. Сумка? Әйе, милли бизәкле сумкалар. Игътибар иткәнегез бармы? Чаллыда ничектер ул? Менә Казанда бигрәк тә кайбер кызлар калфактан йөри, кайбер кызлар читектән йөри. Менә ул безнең карашка әбиләр модасының яңадан кызларга һәм безнең шуга кайтуына ничек карыйсыз? Сәер түгелме ул сезнең өчен? Миңа барыбер кем ничектер шулай киенсен, минем исем китмәй. Нигә болай киенә икән? Нигә тегеләй киенәм икән? Карыйм да китәм. Миңа барыбер ничек киенсәләр дә, кем ничектер шулай киенсен дип уйлыйм. Менә бу сумканың ничегрәк сезгә ошыймы ул, әллә кайсыдыр җире барып җитмәгән, әйдәгез, игътибар белән ерактанрак карагыз әле сез аңа. Сез монда мәсәлән нәрсәләр үстәр идегез? Нәрсә җитеп бетми дип уйлыйсыз? Әллә бик яхшымы? Яхшы җәйгә сумка. Пляжга йөрергә мәсәлән, әйме? Әйе, пляжга йөрергә, күтәреп йөрергә авыр түгел. Җәй көне дә әйберләр салып йөрергә була, ризыклар да салып йөрергә була. Бик тә ошый миңәргә, мин үзем бик теләп бирде. Мотор, рәсеме дә мотор бит инде. Нишләтәбез бу сумканы? Үзегезгә алып каласызмы, әллә уйнатабызмы? Уйнатабыз. Ярый, уйнатып алайсың.
Әлфин апа, сезнең бер интервьюда шулай укыган идем, сез җеп энә эшенә дә бик оста икән. Мәсәлән, әйттегез, кайбер концерт костюмнарын яңадан тиктерәсез, барып җитмәгән җирләрен килештерәсез дип. Гомумән, ул осталык сездә бармы? Бар, мин кул белән тегәргә яратам. Менә күлмәкләр сүтелә, нитә бит инде, әйме. Кемнәндер тектермим. Кул белән мин үзем оста тегәм инде. Менә бәләкәйдән үк өйрәнгән. Машина белән түгел, кул белән. Машина белән нишләп текмисез? Әле өйрәнмәгән машина белән, кул белән күбрәк яратам мин. Ничектер тынычландыра ул, менә шул тегү инде, китап укыган кебек, миткән кебек инде. Озак итеп диванда тегеп утырасың. Рәхәт ул миңа, ошый торган эш кул белән тегү, энә белән. Ну, хәзер 1000 тапкыр бирелгән бер сорауга әле әйләнеп кайтмыйча булмас, төнге урам җырына. Шама белән әйткәндә, ничә тапкыр башкардыгыз микән, Әлфин апа? 1000 тапкыр гына булды микән кимендә? Шулаймы? Булды. 22 ел үтте бит инде бу җырны җырлаганга. 22 елда шул хәтле күп башкарылды, но һаман да туймадым әле ул җырдан. Һаман да туймадым. Элек бит инде киосклар бар иде, анда аудиокассеталар саталар иде. Мин үзем элек җырчыларны яраткач, аудиокассеталар җыя идем һәм тап булдым бер аудиокассетага популяр җырлар авторы Мөдәрис Газетдинов дип язылган инде. Авылга кайтканда шушы кассетаны әйләндерәбез дә куябыз машинада. Бүтән җырларны ишеткән бар иде инде. Зәйнәпнең җырлары, Гомеремнең җәй уртасы, тагын бик күп җырлар авторы икән ул. Анары бу үзе инде автор башкаручы, шушы композитор, шушы төнге урам җырын үзе башкаруында мин беренче ишеттем. Бер тапкырда бер җирдә ишеткәнем юк иде. Бу композиторны табып, үзенә шалтыратып, бу җырны миңа бирүен сорадым. Мин әйтәм, бер җирдә дә ишеткәнем юк, бу җырны миңа бирегез әле, җырлап карыйсым килә дидем инде. Шуннан соң миңа бик теләп шушы җырны бирде инде. Ну, көтмәгәндер инде, мин әле ул вакытта беркем дә түгел, Әлфин Әсханова түгел идем. Инде шуннан соң бу җырны аранжировщик Илдус Низамовка биреп, бүгенге көндә Азмышкинада яши инде ул. Һәм бер кич эчендә аранжировкасын язып бирде. Аннары өйдә бер атна тирәсе репетировать иттем дә, студияга барып, җырны яздырып кайттым да, үзем тыңлап утырам, мин әйтәм, моны кайда булса да ишетергә кирәк бит инде бу җырны. Үземнең танышларым тәкъдим ясадылар инде. Алар менә шушы безнең шәһәрдә күңел радиосы бар, шунда илтеп бир дип әйттеләр инде. Мин шунда күңел радиосына илтеп бирдем. Мин шаккатам, ул бит кай вакыт театр артистлары менә 20 ел буе бер рольне уйныйлар. Шаккатасың, ничек туйдырмый микән ул рольне уйнау? Менә сезнең очракта да ул сезне кеше иткән җырны, барыбер кеше иткән, хөрмәт зур ул җырга карата, ләкин бит инде һаман бөрексез җырлыйсың. Ну, минем өчен бик кадерле бит ул, бит мине Әлфин Әсханова әйтте шушы җыр. Халыкка рәхмәт, менә бүген дә мин картайып үлгәчтән дә популяр дигән, булыр дигән өметләрдә калам. Халыкка ашы яраталар, ностальгия, яшьләр күп тыңлый. Әбибелә бабай мине тыңлап утыра дип уйламыйм, бердә алар үзләренең бәләкәй чакларын искә төшәләр. Директка йөзләгән сообщение килә көн саен. Мин аларны сториска да куям, сообщениеларны кайчакта инде. Алар язалар инде, Әлфин апа, без сезне тыңлап үстек дип инде. Мин дә шундый кеше. Әйе. Менә барсы да шулай диләр. Ностальгия, теге рәхәт чаклар, теге беззаботный, теге шундый әтиәниләре утырган Жигулида, теге кассеталарны тыңлап барганнар юллар буе, аларның каннарына сеңгән инде бу җыр. Мин дә хәтта мурашкалар китте, Жигулилар, ниләр турында сөйләп киткәч, минем дә күз алдыма килде. Әйе, менә чакырылган туйга бит инде, туйга күп чакыралар. Менә бу яшьләр минең килеп чыгу белән бик сөйнәләр үзләренә. Мин килеп чыгу белән инде үзләренең менә яшь чакларын изләренә төшәләр. Алар шушы рәхәт чакларын. Сезне кайда да булса танып, исегезне искә төшерә алмыйча, төнге урам дип булай дәшкәннәр юкмы сезгә? Шулаймы? Әйе, төнге урамны күбрәк беләләр минем әйтим әле, иң ачу китергән әйбер минем, әйме. Һәр вакытта да, бөтен җирдә дә мине Әлфия Әгъзамова диләр. Менә ул миңа бик ошамый. Мин инде кабат әйтәм, мин Әлфия Әгъзамова түгел, мин Әлфинә Әсханова димен. Шуңа күрә минем исемне әйтәлмиләр бугай. Һәр вакытта да төнге урам диләр. Төнге урам җайлырак.
İsmin dürüse Nesem ukeletirmen deyip güler bütün bu rama dedim de şeyler. Min familiyana buzganı yaratmayayım конечно. Мәскәүчә. Әлфин апа, сез хәзер ул ирекле җырчымы әллә Барс медиа системасында эшлисезме? Чөнки заманда булып алды бит ул шундый сәйрхәләр Барс медиада җырчылар ике төркемгә бүленде. Сез шул бер төркемнең алгы сафында булып чыгыш ясап йөргән идегез бит, ирекләр даулап. Ул нинди хәлләр булды һәм хәзер Барс медиа белән мөнәсәбәтләр ничегрәк сезнең? Мине бит инде халыкка Барс медиа чыгарды. Алар белән теге мин ниндидер контрактта булмадым алар белән. Аларга зависимый да булмадым алар. Мин ирек гомер буена ирекле җырчы. Просто мин алар белән сотрудничать иттем. Алар мине чыгардылар, мин аларның концертларына йөрдем. Бик зур рәхмәт. Алар булмаса, бәлки халык белмәгәндә булыр иде. Анда ниндидер тавыш кауга булып алды. Анда минем бөтенләй дә катнашым юк. Кем сугышкан, кем талашкан. Bir якта Иркә иде анда, bir якта Ландыш Нигъмәтҗановалар. Шулайдыр. Мин алар белән кызыксынмадым да. Шуңа күрә миңа кирәк тә түгел, нәрсә эшләп беткәннәрдер. Бүгенге көндә нәрсә эшләрләрдер. Миңа ул кызык түгел, мин ирекле җырчы, мин берсенә дә катнашканым юк. Кем талашканында, кем сугышкан, мин белмим дә. Бүгенге көндә дә нинди халәттә икәннәрен дә мин белмим, сырыштырган юк. Аның каравы тынычлап йоклыйсыз, әйме Әлфин апа. Бер нәрсәгә ничә кайгырмыйча, нервлар тыныч. Шулай да сезне кеше иткән дигәндәй җырчы иткән продюсер Радик Артемьев белән аралашасызмы сез? Радик Иванович Артемьев, соңгы 20 елда татар эстрадасының иң яқты йолдызларын кабызган продюсер. 2018 елга кадәр ул Барс Media Group Media Holdingында генераль директор урынбасары вазифасын башкарган кеше. Бүгенге көндә Татар радиосы белән TMTV телеканалының директоры. Менә әле 3 көнлек кенә аралаштык, сөйләшеп торабыз һәр вакытта да, шалтыратышып торабыз. Сөйләшеп торабыз, теге ул хәтле көн сайын булмаса да, бер-беребез белән әле бүгенге көнгә кадәр сөйләшеп торабыз. Сез булмаса нәрсә турында сөйләшәсез? Иҗатмы ул? Кайбер аерым кешеләр турында сөйләшәсезме? Серләшеп тә алабыз, җырчылар турында да сөйләшеп алабыз кайчакта. Чын дуслар инде алайса сез шулай булгач. Дуслар инде творчестволар турында, кайда банкетка барасың? Миннән сорый, ничә сум аласың? Шундый ук серләрне сорый, әйме? Шундыйларны да сорый. Сез әйтәсез инде. Әлбәттә. Кайсы җырчылар белән якыннан аралашасыз? Җырчылар белән якыннан аралашмыйм. Мин шундыйрак кеше, ничек дип әйтим инде, дистанция тотыбрак саклыйм. Миңа шулай комфортны. Чөнки теге гомумән бик якын китергә тырышмыйм. Менә шундыйрак кеше мин. Менә бүген бит сез Мәскәүдә Руслан Кираметдинов концертында катнашасыз, махсус кунак булып, һәм шулай ук башка менә Ринат Рәхмәтуллинның концертында сез гүрләтеп шундый зур феномен тудырдыгыз дип әйтим мисың, чөнки сәхнә артында күп кеше килеп сезнең белән фотога төште. Менә шул чакырылган кемнәр сезне чакыра җырчылар, алар белән дә сез дус түгелме? Чисто дигәндәй эшлекле мөнәсәбәт кенә сезне берләштерәме? Теләсә кемгә бармыйсыздыр бит сез концертына махсус кунак булып? Теләсә кемгә бармыйм. Ничектер үзем хөрмәт иткәнрәк җырчыларга барам. Барыбер алар белән дә теге иҗади, ул хәтле теге якыннан, теге кунакларга барышып, анда теге бәлешләр ашап, кочаклашып утырган юк берсе белән дә. Менә монда üsteme rəvişdə türtüb qoyğan bir sorağım var. Benim ide Alisa var. Biləsizdir bit indi, голосовой помощник. Alisa, тавыш белән җавап бирә торган ярдәмче. Яндекс компаниясе уйлап тапкан һәм чыгарган җиһаз. Габгали сорауларга җавап бирүдән башлап, катлаулы мәсьәләләрне чишүгә кадәр башкарып чыга ала. Алисаны смартфонга, планшетка, компьютерга, автомобиль системага көйләп була. Айрым колонка станциялар рәвешендә дә чыгарыла. 2019 елдан төрек телендә дә эшли. Матур гына сорасаң, Әлфинә Әсхәмова җырларында яңгырата ала. Минем яраткан җырларым бар һәм шунда беренчеләрдән булып сезнең җырларыгыз килеп чыга башта төнге урам, аннан соң онытмаган. Үзегезнең өегездә Алиса бармы? Бар. Шулаймы ни? Бар. Ниндирәк нәрсә турында сөйләшәсез ул Алиса белән? Нәрсә соратасыз? Үзегезнең җырларыгызны җырлатасызмы аңардан? Иң беренче сорыйм нинди погода дип әйтәме? Мин дә шулай әйтәм. Көнне шуннан башлыйм. Погоданы сорыймын, аннары сорыймын, кая мероприятиегә барасы булса,
bu точкадан 2 точкага канча километр деп сураймын инде эми. Но ол ялгыша, конечно, койшакта талашта кетебиз biz аны белән. Дөрес җавап бирмей койшакта инде. Но ул миңа бик кирәк, Алиса белән. Аннары бик кирәк бер нәрсә ашарга пешерергә куйсаңмы, тегеләй, былай куйсаңмы, теге нигә напоминаниягә куярга, онтып җибәрәсең бит инде аппликация итеп, телефон белән тегеләй былай. Ул сразу напоминание бирә инде, вот 5 минуттан включи, 10 минут менә барса да инде миңа Алисасыз мин хәзер тора алмыйм. Миңа аны балалар бүләк иткәннәр, берничә ел элек. Бик кирәк ул миңәргә. Мин урамга чыккачтан да даже өйрәнгәнмен инде, әйме, кийин урамга чыгамда үзем белән үзем. Алиса, сколько градус ты имеет минидә? Минем беләсезме, Алиса утында сүндерә иде. Әйе. Аннан соң тагын телевизорында кабыза. Мин шуны хәзер Алай гына да түгел, югалган телефонны шалтырата әле ул. Сезнең андый сәләте дә бар Алисабызның, әйме? Әйе, миңа көйләп куйдылар, әйе. Менә телефонны кайда куйганын әйтәсең бит, әйме? Көйләп куясың да, Алиса, нәрсә, ищи мой телефон, я потерял дисең, әйме? Сразу шалтырата башлыйсың әргә. Ну, бер генә номерга көйләнә, 2 номерга түгел уже. Сездә ничә номер бар ул? Берәү генә инде. Юк, минем бер генә телефон, бүтән телефон юк. Алай икән. Юк, например, ирең белән хатын тораса икән, әйме? Я хатынны гына эзләп таба, ернекә 2 кешенекен бергә эзләп. Ирең зүкәләмимме? Әле ул югалтмыймы? Юк, ул югалтмый. Мин югалтам. Шалы турында да бер сөйләшәсе килә. Шалы ул ниндидер бер феноменнарны бирә торган ял. Менә бар язучы Зифа Кадирова, ишеткәнегез бармы икән? Ул бит гомер буе авыр эштә эшләп, ирләр белән бик соңына каләмгә үрелде һәм бик зур популярлык казанды ул әдәбият өлкәсендә. Менә сез дә озак еллар КамАЗда эшләп, чагыштырмача соңына килдегез бит иҗат юлына. Илмира Сөләйманова кассир булып эшләп утырды да бит. Һәм шул Барс медиа аркасында җырчы булып китә алды. Менә ул Шалының нинди шундый көче бар ул, гади кешедән йолдыз ясый торган һәм татар халкына шундый талантлар бирә торган көче. Уйлаганыгыз бармы икән ул турыда, юкмы икән? Бер дә уйлаганым юк. Ну, бездә андый теге кинәт килеп чыга торган халык арасында Шаллыда бармак белән генә шутларлык бик әз кешеләр килеп чыгалар инде. Бик әз. Ну, килеп чыкса, бөтен дөньяны гөрләтеп, әйме? Әйе. Менә Сөләйманова кебекләр инде менә урыны җмакта булсын. Менә шундыйлар инде. Эльмира Сөләйманова белән аралаша дигезме, Альфина? Эльмира Сөләйманова Татарстанның атказанган артисты. 1982 елның 5 февралендә Шаллы шәһәрендә туа. 2012 елдан Барс Records продюсерлык үзәге белән хезмәттәшлек итә. Күп тапкыр Татар җыры фестиваленең сәхнә турына чыгып, Алтын Барс премиясына, шулай халык мәхәббәте номинациясендә TMTV телеканалы премиясына лаек була. Аның җырлары халыкның нәкъ йөрәгенә һәм күңеленә үтеп керү сәләтенә ия. Сандугач тургаем, гомер, сөю бар әле, яратам сүзсез генә. Син бәхетле булсаң, мин сине күзләрдә очраттым. Көтәм сине бел иркәм, йолдыз җидем бүләккә һәм башкалар. 2022 елның 17 декабрендә 40 яшендә вафат була. Аралаша идек, Эльмира Сөләйманова кебек җырлаучы бүгенге эстрадада әлегә юк. Аның нинди нәрсәсе бар иде Эльмираның? Аның шул хәтле матур мелизматикалары, ул мастер лирики. Менә ул лирик җырларның мастеры иде. Бик авыр андый лирик җырларны башкарырга. Ул башкара иде. Аның кебек менә шушы лирик җырларны башкаручы хатын-кыз җырчылар бүгенге эстрадада юк. Менә шул. Сез шулай кистереп әйтәсез, башка җырчылар үпкәләр дип уйламыйсызмы сезнең бу сүзләрегезгә? Белмим, бу бит минем фикер. Ну, минем ишеткәнем юк, бәлки бардыр. Бәлки куядыр анда шыпырт кына яталар да, әйе. Бәлки тиздән чыгар, кем белә инде. Әлегә миңа күренмиләр. Бәлки бардыр ул, бу минем фикер. Вот. Мәскәүчә. Альфина апа, күчәбез хәзер 3нче товарга распаковканың. Менә Альфина апа, теге сезнең ишегез пошканы бит, моның зурысында нәрсә икән? Кайсы салы апа? Әйдә зурны карыйк әле. Менә алыгыз әле. Нәрсә микән зурысында? Үзегез гомумән маркетплейслардан әйберләрне аласызмы? Озон булсынмы, Wildberries булсынмы? Алабыз. Шампуньнар да алабыз, хозяйственный әйберләр дә алабыз. Ничек кибеткә барып алмыйсыз? Анда йөрергә кирәк, вакыт кирәк аңа. Менә әйберләр кирәк инде, әйме, йөрергә вакыт юк. Монда тиз генә теге сказать тәсен аласың.
Kibitlerde yürü orduram ito. Abulay joylu. Bu nerse? Evet. Elfin apa bu termostakan milli bizekler mene işine eğer de salası iken kaynar eybirler, ol kaynarlığın saklay. Salkın eybir salsağı salkın eybirin saklay. Bu stakanın işi bizge kaldırasın. Ben özüme kaldıram, bu bana gerek bular. Sizge bile bular Elfin apa. Nasıl bana gerek bular, yolda gerek bular, iyi mi? Elbette. Kızıktım öyle mi? Şef. Hazır Elfin apa, nığayın songu sorağı bular. Hem songu soradan sonra bizden uyumda kötü. Çünkü vaktimiz bizden kısa. Mene sizge bir intervyuda da birilmegen, ama sizin cevap biresi kilgen qaysı soravını atay alasız. Mene şu soravını bilsinler idi. Mene falan 20 yıl ötü, haman bilmeyler bu soravını. Men gümümen intervyular verirgenlikteki başkanıp turgan kişi de tügülinde. Lekin bir bilseniz anlasın ona uzaklap şeyinler, şulay bit. Ayy. Ulan tege yüz türlü sülüler şol intervyu. Aslıska kitirip ayy. Benim sözler bile de tügüler, olar o sözleri bile sülü başlaylar. Şuna göre nindi sırav bilsinler idi degenge. Mene bir de isime düşmey. Nu birer intervyu vergende belki isime düşer, el tağın uylarmın degen ümitlerde kalasım kili. Mene el intervyudan sonra iyi qaytqaşkana iske düşer indi o. Может, ondan aytırmın. Meskevşe. Elfin apa mene bizim alda bir kurşağı mı? Mene şuşu kurşağı. Şuşu kurşağını sizin bilen hazırlayız konsert qali. O bizim elex birer isim kuşu qali. Elfine kursak ne işi gerek bular? Qaysisine? Mene şuşu. Şeresine можно? Yok, şeresin biz hazır giyindireceğiz biz. Sizin alda kichkine Elfine kurşak hem siz ona nidire kostyum giydirir idiniz. Hem tamaşaçılarga ko'rsatik, hem ne işin mene şundara kostyum. Mene mesela qaysı kostyumlar sizge ışı bular arasından hem qaysısı ışamay? Nima? Bütün kostyumda ışıydı. Buna sana ışamay. Tamam, dige şerejiri ko'rnaymi. Mene şu kichkine Elfine hem Elfines hem zorusu olsa deb aytik. Sayli ona kostyum. Mana bunu söyleyiriz. Mana mı? Ne için buna? Dik motorayı mı? İyi. Mene. Kichkine Elfine'ni kiyindirdik biz. Kerakmagan bir yerlerde ko'rinmayman da skromno shunday motor. Xalqqa daşar degan umidlarda qolaman. Bitta motor. Bunday tusda sizga ışıydı. Men benim yaratgan tisi. Mene bitmişik. Tisi de ışıydı. Elfin apa, sizin konsertga şabasınız var. Vaqt şul qadarını qısa. Şulay da mene men sizga beşiksiz rahmatliman. Vaqt topib kelganingiz uchun ul itali ko'p kuch kerak. Tomoshachilar ko'z oldidan ketarasiz, ul konsertga ko'p kuch berishga kerak. Elfin apa şol konsertga birasi kishinin ko'pmidir ulushini bizning shu intervyuga berdi. Elfin apa, sizning butun yo'llaringiz o'ng bo'lsin. Ham eng muhimi salomatlik bo'lsin. Chunki pandemiya boshqasi ko'rsatdi, salomatlikning ne qadar muhim aybir ekanligini. Salomatlik bo'lsa, poyezdda da yurib bo'la, konsert bilan da yurib bo'la, unuqlarni da suyib bo'la. Shunga ko'ra sizga salomatlik ham zo'rdan zo'r baxt nasib bo'lsin. Amin. Rahmat, chaqiruvingiz uchun rahmat. Baribizga da salomatlik tilayman, ham tinch turmush tilab qolaman baribizga da. Amin. Shulay bo'lsin. Shuning bilan Moskva topshiruvining birinchi ham menimcha tuyursiz chiqarilishi oxirina yaqinlashdi. Fikrlaringizni kutib qolamiz. Şuşu açılgan bo'laklarni ne ravishda o'ynatashag'im biz hali tekstda yozashaqmiz. Meskevşe.